Казанның Бейік Ватан соғышы музей мемориалында қоһарман үшуші фронтовик Советлар Союзы геройы Михаил Девятаевқа бағышланған уникаль күргәзмә ачылды. Когда стала более-менее хорошая жизнь, и уже, так сказать, размер был неподходящий. Кече лейтенант Михаил Девятаев бу җәйге киемне 1940 елда Казан авиаклубында барганда сатып ала. Сугыш башлангач, яраткан бишмәтен туганнарына Тамбов өлкәсенә юллый. Батырлыкка тиң тормыш күргәзмәсендә каһарман очучының планшеты, шлемнары, ул очкан самолетларның макетлары да бар. Һәм әлбәттә күп фоторәсемнәр. Таких вещей много. Есть письма, которые отражают ту эпоху. Сугыш чорын чагылдырган хатлар, истәлекләр, бик кызыклы китаплар бар. Барысы да хатирәләрне яңарта. Алар сугыш турындагы илызманың ачык тарихи дәлилләре. Сугыш вакытында Михаил Девятаев күктән дошман бомбардировщикларын һәм самолетларын бәреп төшерә. Бәрелешләрнең берсендә Девятаев самолеты фашистлар очкынын яндыра. Тик үз самолеты да җиргә төшә. Очучы әсирлеккә эләгә. Ихтыяр кеше дошманны җиңү теләге көчле була. Михаил Девятаев тоткынлыктан качуны оештыра. 10 әсир дошман бомбардировщигында очып, әсирлектән качып котыла. Они готовили долго этот побег. Алар качарга озак әзерләнә. Очучы 2 тонн моторлы зур бомбардировщик штурвалы белән беренче тапкыр идарә итә. Очып уңышлы җиргә төшә. Бу уникаль очрак. Сугыштан соң Михаил Девятаев Казанга әйләнеп кайта. Елга порты вокзалына эшкә урнаша. Капитан механик һөнәрен үзләштергәч, ул акрынлап корабльдә йөзә башлый. 50нче еллар азагында ук аңа ракета дип исемләнгән су асты судносын сынауны йөклиләр. Аннары Метеор теплоходының беренче капитаны була. Советлар Союзы герое Михаил Девятаевның гаҗәеп батырлыгы белән Бөек Ватан сугышы музей мемориалында танышырга мөмкин. Күргәзмә 13 ноябрьгә кадәр эшли. Алия Галиуллина, Ангелина Морозова, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары.